Уганда гербында нәрсә сүрәтләнгәнен беләсезме? Мин беләм. Бу илнең гербына таҗлы торна дигән гаҗәеп матур кош төшерелгән. Әйдәгез, мин сезне аның белән таныштырам. Таҗлы торналар моннан 40-60 миллион ел элек үк барлыкка килгән. Алар кыргый табигатьтә Африкада яши, буйлары 1 метрга җитә, авырлыгы 4-5 килограмм. Бу кошларның төп үзенчәлеге башларындагы таҗны хәтерләтүче каты каурлылары. Таҗлы торналар ачык сазлыклы урыннарны үз итә, алар кешеләрдән курыкмый диярлек. Шуңа күрә таҗлы торналарны авыл һәм бистә тирәләрендә очратырга мөмкин. Ә менә яңгырлар сезоны башлануга парлашып бәпкә чыгаралар. Моның өчен аулаграк урыннарны сайлыйлар. Таҗлы торналар кыяктан түгәрәк оя сала. Әнкә торна шунда берничә йомырка сала. Йомыркаларны 1 ай буе әткә торна белән чиратлап, җылытып бәпкә чыгаралар. 2 айдан соң нәни торналар очырга өйрәнә башлый. Торналарның бу төрә азыкны сайланып тормый. Нәрсә тапсалар, шуны ашыйлар. Алар үлән белән дә туклана. Бөҗәк, бака, кәлтә, балык та ашый. Кайвакыт басулардан тычкан да тоталар. Шуңа күрә фермерлар таҗлы торналарны кумый, аларга рәхмәт кенә әйтәм. Кыргый табигатьтә таҗлы торналар 20 ел чамасы яши, зоопаркларда хәтта 50 елга кадәр яшәргә мөмкиннәр. Кыргый табигатьтә таҗлы торнаның дошманнары ул зуррак кошлар һәм Африка йырткычлары. Ләкин иң зур зыян салучы ул кеше. Кешеләр торналарны алыйлар һәм шуңа да аларның саны кими. Бер уйласаң, бик тә сәер инде. Таҗлы торнаны кешеләрдән сакларга тиеш булып чыга.